Hayırlı kech efirde yanılıklar studiyada men Rimma Avzalova bugünkü çağrılışta. Köpten kütülgen yol Müslim'nin Yaڭarış mikrorayonunda asfalt salona. Koyunsaz avluna 120 yıl avul юбилейін Sobantu etip uzdırdı. Yırak yolga çıgarşak jetken 11. sınıflarının çıkarılış kişisinden bizning reportaj. Hazır әлгі һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Müslimde yollarның сыйфатын яхшыртуга зур игътибар бирелә. Ел сайын район эчендәге һәм районара шәһәр юллар ремонтлана. Юл төзелешенә дә зур игътибар бирелә. Бүген Müslim авылында күптән көтелгән юл төзелеше бара. Яңарыш микрорайонында асфальт салына. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Быел да Müslimde юлларны асфальтлау буенча зур эшләр башкарыла. Фәйз Рәшитов 7 еллык шашын урамнарында һәм Müslimнең әйләнеш юлында ремонт эшләре тәмамланырга да өлгерде. Занимаемся ремонтом, новым строительством в Муслюмовском районе, в самом Муслюмово. У нас фирма называется ООО ПКФ «Автострой» из города Набережные Челны. Сейчас мы укладываем нижний слой покрытия по объездной дороге. Автострой юл төзү оешмасының Müslim районында беренче ел гына эшләү түгел. Йоршоллы шәһәренә караган оешма егетләре асфальт салуда осталар рәтендә. Беренче, икенче, өченче урамнарга асфальт салу буенча эшләрне проектлау төгәлләнгән. Бик тиздән әлеге урамда яшәүчеләр тузанлы юлларны онытып, тигез юллар буенча йөрәячәк димәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Müslim телевидениесе. Узган атнада Müslimге Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы күзәтчелеге идарәсеннән комиссия килде. Комиссия районның берничә кышчылык фермасында булып, аларның территорияларын тикшерде. Тикшерү квадрокоптер ярдәмендә алып барылды. Мондый усул кимчелекләрне тиз ачыкларга ярдәм итә. Таләпләр үтәлмәгән хуҗалыкларга кисәтү ясалды. Идарә җитәкчесе Идрис Гатин хуҗалык җитәкчеләренә игътибарлырак булырга чакырды, чөнки югары патогенлы грипп бер каяда китмәгән һәм саклану чараларын киметергә ярамый диде ул. Тикшерү үткәрелә безнең бу обширный территория без взаимодействия дип атала. Müslim районында тоткан һәрбер крестьян фермер хуҗалыгына шулай ук личный подсобное хозяйство дибез инде һәрберсе безнең 104-нче маддә бар инде ул. Рәсәй Федерациясе буенча приказ дибез инде 104-нче приказ буенча ветеринария таләпләрен үтәргә кирәк. Devam etəbiz. Qayınsaz avulu yışığa bu yıl 120 yıl tuldu. Avulun юбилейі зурлап Sobantu etib ötkərдilər. Бәйрәмгә читтән дә кунаклар кайткан иде. Район үзәгеннән 18 километр ераклыктагы Кайынсаз авылы тарихи юбилейын билгеләп үтте. Авылның 120 еллык уңаеннан оештырылган бәйрәмгә күрше авыллардан, ерак шәһәрләрдән килүчеләр дә бар иде. Кайынсаз авылы үзенең мәшһүр кайынлыклары белән, үзенең сазлыклы җирләре белән Кайынсаз исеме кушылган бит инде. Һәм инде шуннан да кешеләре дә бик мотор, күркәм, гөрләтеп эшлиләр, эшлисе булса, һәм инде гөрләтеп бәйрәм дә итә беләләр. Крешуран авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллинга район башлыгының рәхмәт хаты истәлекле бүләк тапшырылды. Әйтергә кирәк, Радик Сафиуллин авыл җирлекләре башлыклары арасында иң өлкәне һәм бу вазифада иң озак хезмәт куйган җитәкчеләрнең берсе. Biz indi avul халкы белән һәрвакыт бергә ярдәмләшеп эшлибез, чөнки безнең җирлектәге халык бердәм, тырыш менә бер төрле үзенчәлекле. Чөнки монда күп милләтле халык яши, урыслар да бездә, Керәшеннәр бар, Марилар бар, руслар бар, татарлар инде менә шулай бергә оешып матур итеп яшибез. Кайынсазлылар авылдашлары белән чиксез горурлана. Кешеләр авылыбызның бизәге диyorlar. Бәйрәмдә авылның иң өлкән кешеләрен искә алып, 10-нчы дистәләрен ваклаучы Зөбәрҗәт Гарипова, Мөглифә Нуриәхмәтовага авыр крестьян хезмәте, туган җиргә тугры булганнары өчен истәлекле бүләкләр тапшырылды. Элекке салам түбәлиләр бик хәзер прохнасты белән бизәлгән, матур итеп юллар кергән, сасайдылар, урамнар киптиез, ике ягы сибрәм, авылларга газ керде, сулар киптеләр битексидә. Утлар бар инде күптәннән, хәзер туалетларда иде. Су битеп калды, әйтә менә, шәһәрләр сигәләр, без аларда дәбеләргә ятабыз. Авыл халкы бөтенесе дә әйбәтләр, бөтенесе дә яхшы, бөтенесе дә күркәм. Sobantu'ylarni uyushtirishga degach butun yoshlar Müslimdan qaytdilar. Qo'yinsazdan ko'pchilik bo'lishdilar endi. Bizning avul totuv tirish, bek motor o'rinda o'rnashgan avulimiz, tirayog'i o'rmon. Hozir kolxozlar bitta, kolxozlar bitsa da, Allohga shukr menә шулай uyushtirib, bir 3 yillik шулай Sobantu o'tkazganlik menә bu yil tag'in Sobantu o'tkazga o'yladik.
50 ел тату тигез гомер иткән Зөлфирә һәм Рафис Садриевлар гаиләсе дә хөрмәтләнде. Каенсазның юбилее уңайыннан оештырылган бәйрәмне шушы авыл кызы, Мөслим лицейында укытучы булып эшләүче Резида Моратова алып барды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Июньнең 3-нче якшәмбесендә медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбыз медиклары бәйрәмне 24 июньдә Мәдәният йортында тантаналы итеп уздырды. Тантана бүләкләргә дә, уен-көлкегә дә бай булды. Ак халатлы медицина хезмәткәрләре җәмгыятьнең иң игелекле һөнәрияләре. Аларның хезмәте тулысынча кеше гомерен саклап калуга юнәлдерелгән. Медицина хезмәткәрләрен шушы һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйм. Аларның гаиләләренә исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Шушындый җаваплы эшләрендә тагын да зур үрләргә ирешүләрен телим. Һәм коллегаларыбыз шушлай ак халатлы белән кысоф булып калсыннар. Медицина хезмәткәрләренә аеруча соңгы елларда коронавирус белән очрашырга туры килгән катлаулы чордагы хезмәтләре өчен бик күп рәхмәт сүзләре әйтелде. Сәламәтлек сагында торучылар кешеләрне туганнан алып бакый дөньяга киткәнче гомер буе озата баручы һөнәрияләре. Шуңа күрә медицина хезмәткәрләре көне ул бөтен халык бәйрәме булып тора. Бу чара, бу бәйрәм безнең районда бер кайчан да калганы юк. Һәм без аны бик рәхәтләнеп үзебезнең коллегаларыбызны шушы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Бүгенге көндә бу чара безнең инде олорак күләмдә үзебезнең культура сарайында уздырабыз. Һәм бу чарага инде без үзебезнең ветераннарыбызны, барлык бездә эшләгән коллегаларыбызны чакырдык. Кешеләр табибларга үз тормышларын ышанып тапшыралар. Һәм әлбәттә инде шушы ышанычны югалтмасак иде. Эшчебезгә җаваплы карап, кешеләрнең ышанычларын акласак иде. Район үзешчәннәре чыгышлары белән үрелеп барган чарага кояш кайнәниләре үз өлешен кертте. Табиблар булып киенгән кечкенәләр залдагы медицина ветераннарына ак чәчәкләр бүләк итте. Бер төркем медицина хезмәткәрләренә Россия Федерациясе, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыкларының, район башлыгының, район үзәк хастаханәсе һәм профсоюз оешмасының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Шыгарлы сыйныф укучыларының имтиханнары тәмамланды, нәтиҗәләр билгеле. Узган атнада егет-кызлар аттестат алды. 23 июнь көнне Кояшлыкның кече амфитеатрында район күләм чыгарылыш кичәсе узды. Зур бәйрәмгә әйләнгән чараны Ләйсән Сабирова тамаша кылды. Һавада бәйрәм исе. Ак буена берсеннән-берсе матур егет-кызлар төшә. Әйтерсең лә патша һәм патшабикәләр. Бу елны мөстәкыйльләр бирдек инде, экзаменнар дисәң инде. Общество, история, урыс теле һәм математика базовыйдан бирдек. Нәтиҗәләр килеп җитте уже. Аллаһка шөкер, югары балларга гына бирдек бөтенебездә, бөтен классыбыз белән. Алла берсә, иншалла, пединститутына кергә иде. 11 классны районда быел 68 укучы тәмамлады. Шуларның 18-е уку алдыңгылары. Район башлыгы аларга медальләр тапшырды. Медаль югары уку йортына кергәндә баллар өсти. Һәм баллар башка абитуриент белән бер төрле булган очракта медальле кешегә өстенлек бирелә. Бер яктан сезнең өчен сөенәбез, каядыр сезне алда матур тормышлар көтә, укулар көтә, ниндидер икенче җиңүләр көтә име. Без монда әзрәк моңсуланып калабыз. Чөнки безнең йолдызларыбыз, безнең спортсменнарыбыз, безнең олимпиадаларда катнашып, матур иттереп, бөтен бәйрәмнәрдә катнаша торган улларыбыз, кызларыбыз инде бүтән алар мәктәп балалары түгел. Уку алдыңгысы спортчы, активист Шамил Баяновны аерым билгеләп үтәргә кирәк. Ул химия буенча бердәм дәүләт имтиханыннан 100 балл җыйды. Бу район тарихында беренче тапкыр. Бәйрәмдә Шамилнең химия фәненнән укытучысы Венера Семенова әтиянисе дә хөрмәтләнде. Мин белдем аны үзем, әле пока беркемгә әйтмәгән идем, телефонга ачып карадым, күрәм 100 дигән сан. Инде уйлап торам инде. Әле, нәрсә бу? Потомга где-то 5 секундтан соң гына барып җитте башка, акырып чиный башлады инде почти. Мин, например, теге елның азагында уйлап торам, менде бик азап баллар җыйм пробный вакытында һәм уйлап торам. Әле, может, химия бирмәскә, авырыт бу, мине бирелмәячәк инде уйлап торам инде. Потом әкренләп теге уйладым да, может, эзләнеп карарга. Инде әйберләр алдым инде, курслар и так далее. Теге эзләнә бара саен, потом уже әкренләп информация башка керә башлады. Анысы инде бөтеш нормально бар, бит бу уйлап куйдым инде. Шушы көннәрдә Шамилнең биология фәненнән дә 100 балл җыйганы билгеле булды.
Укытучысы Лейсен Бариева. Егетебездән шәп табиб килеп чыгар дип ышанабыз. Лицейның 9 классын бетердем. Әйбәт кенә имтиханнарны бирдем. Уйлыйм, иншалла китергә ГПУ Камский строительный. Бүтән 11 классларны бүген бәйрәмнәре белән котлыйм. Бүген минем яратым кызымның выпускное. Мин бүген аңа килдем, миңа поддержка өчен. Узы гимназиядан выпускасы, мен аның өчен кайгырам, аның киләчәге өчен. Бәйрәм кичәсендә ГТОның алтын тамгасына ия булучылар да бүләкләнде. Мондый билге югары уку йортына кергәндә баллар өсти һәм аңа ия булган студентлар югары стипендиягә дәгъвалый ала. Район үзәгеннән тыш чарада Михайловка, Күбәк, Тотбүләр мәктәпләрен тәмамлаучылар да катнашты. Авыл мәктәпләрендә укучылар саны аз. Тотбүләр мәктәбеннән мәсәлән 2 генә укучы чыгарылды. Имтиханнар тәмамланды, нәтиҗәләре билгеле. Хәзер чыгарылыш сыйныфлары өчен тагын бер җаваплы этап. Югары уку йортларына документлар тапшырыр вакыт. Лейсан Сабирова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Көн сайын кабатланган гамәлләр ихтыяр көченлек булган кешедән матур гадәткә әверелә ала. Гадәткә әйләндерү өчен бер гамәлне 21 көн дәвамында кабатлау да җитә. Шуны исәпкә алып социаль челтәрләрдә татар теле үзе-үсеш проектлары оештырыла. Әдәби марафон, сәламәт иртә, авылым гүзәллеге кебек марафоннар шундыйлардан. Татнетны үстерү фондының әлеге проектларында быел 30-га якын мөслимле катнашты. Узган атнада марафончы мөслимлеләр бәйрәмгә җыелды. Тулырак Гөлназ Җәлилова репортажында. Нинди һөнәр иясе, ничә яшьтә булуы һәм кайсы авылда яшәвенә карамастан, бер максат берләштерә марафончыларны. Алар барысы да әдәбият ярата, китап укый, сәламәтлеген кайгыртып, үзендә яхшы гадәт формалаштыру өстендә эшли. Иң мөһиме, алар туган телләрендә аралаша, татар хәрефләре кулланып яза, матур гадәтләргә башкаларны да өйрәтә. Безнең сәламәт иртәбез бүгенге көндә бик күп кешеләрне үз артыннан ияртте. Һәм инде ул безнең әдәби марафон, сәламәт иртә, буларның берсеннән дә калганым юк. Һәм үз артымнан кешеләрне ияртә алуыма мин бик шатмын. Быел марафончылар Мөслимдә беренче тапкыр үзләре өчен кече сабантуй оештырды. Аларны район башкарма комиссиясе җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова сәламләде. Иң нәни марафончы Асылъяр Хәсәновага 8 яшь булса, иң өлкән кеше Әлфия Ибраһимовага 70 яшь. Әниләр балаларны татар китабына якынайта алуында яшерми. Минем әнием әдәби марафонда катнашты. Шуңа кызыгып, мин дә беренче елда балаларга оештырылган әдәби марафонда катнашачакмын. Без видеоролик төшердек, ничек мин укыйм әкиятләрне, һәм шуны соцсетьләргә чыгардык. Әнием миңа бер кызык киңәш бирде. Иң кызык җирдә туктарга да, тамашачыларны көртөртөргә, һәм икенче көнгә шул иң кызык шигырен сөйләргә. Хәзерге язучылар да бик кызыклы итеп язалар икән. Шуларында укыдык, алар белән дә таныштык, безгә бик файдалы булды. Иң кызыгы шул, әлеге марафоннарда бөтен гаилә белән катнашырга була. Хәсәновлар инде берничә ел рәттән гаиләләр белән катнашалар. Аларга Тотбүләр авылыннан Гөлнур Салихова белән Мөхәммәд Нур Вахитов та кушылды. Башта әдәби марафонда катнаштык. Бик озак сәламәт иртә марафонын күзәтеп бардым һәм шуңа кушыласым килде. Һәм инде быел мин дә шул сафларга керергә уйладым. Үзем белән үземнең бабаемны да ярттым. Бергәләп без нинди генә көн булуга карамастан 11 майдан башлап һәр көнне, яңгырлы көнме ул, кояшлы көнме, һәр көнне иртән йөгерергә чыктык. Гөлнур миңа тәкъдим итте, әйдә бергәләп йөгерик дип, мин аңа теләп кушылдым һәм үзем физкультура укытучысы буларак та электә йөгерәдер идем. Балаларны да бик күп йөгерттем һәм аның белән бергәләп йөгерү бик күңелле булды миңа. Китапка килгәндә мин элек уйлыйдым, китап укучылар хәзер бик юк, сирәгәйде дип. Менә былтыр Аллаһның рәхмәте белән мин инде үземнең беренче китабымны чыгардым. Һәм мин аңладым кешенең шигърияткә, китапка мәхәббәте көчле икәнен. Һәм менә марафонда бигрәк тә яшьләрнең күбрәк катнашуы мине сөендерә. Һәм балаларның шушы катнашулары чынлап та безнең өчен бик зур шатлык. Кече сабантуйда оештырылган традицион уеннарда олысы кешесе, яше карты барысы да бергә күңел ачты. Һәр кем бүләкле булды. Розель Минхажевның гаиләсе белән сабантуйга килүе сюрприз булды. Эльза Хисамиева дәртле җырлары белән чараны бизәде. Рәмилә Дәүләтова җырлап, Гөлнур Салихова шигырь сөйләп шаккаттырды. 2017 елдан башланган бу марафонга башта 34 кеше тартылган булса, хәзерге вакытта 3000-нән артык кеше йөри.
һәм шулар исәбендә 20-се безнең райондашлар. Бүген без үзебезнең сәламәт иртәдә катнашучы, тәмле марафонда катнашучы һәм әдәби марафонда катнашучылар бергәләп җыелып бәйрәм ясарга һәм киләчәккә планнар сызарга ниятләп җыелдык. Мөслим марафончылары мессенджерларда аралашып тора, бергәләп киләчәккә планнар кора, укыган әсәрләре турында фикерләре белән уртаклаша. Үзләре дә марафоннар оештырырга уйлыйлар. Аларга сез дә кушыла аласыз. Рухыбызны камилләштерүгә тагын бер адымны бергәләп ясыйк. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 27-нче Россиядә яшьләр көне билгеләп үтелә. Мөслимдә бәйрәм Мөслим йөрәге скверында узды. Шара үзенчәлекле велоярыш форматында башланды. Анда бик күп спорт сөючеләр җыелган иде. Әлеге чарадан безнең репортаж. Шара яшьләр көненә бәйле булса да, велоярышта теләгән һәркем катнашты. Кеше саны шактый күп иде. Район үзәгенең Тукай урта мәктәбеннән мәсәлән 100дән артык катнашучы теркәлде. Үзебезнең Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбеннән укучылар, әтиәниләр, укытучылар коллективы килде. Барысы бергә 100дән 110га якын без инде коллективны җыялдык. Әлеге чараларда без бик теләп катнашабыз. Менә былтыр велогаилә номинациясендә җиңү яуладык. Һәм шуңа менә бик рәхмәтлебез андый конкурслар оештырган өчен. Балалар велосипедны үз итә. Шуңа күрә алар да мондый чарада катнашмый калмады. Я первый раз участвую. Люблю кататься на велике по паркам. Бәйрәмдә катнашучыларны район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов котлады. Безнең инде яшебез күпме булса да, без инде күңелләребездә 18 яшьлек барыбызда. Шуңа да инде монда килгән һәрбер мөслимне мине тәбрик итәсе кенә бүгенге бәйрәм белән. Һәм инде сөендерә, менә сезнең белән балаларыгыз, һәм инде кичкенә безнең мөслимләр килгәне, чөнки инде алар безнең үрнәктә үзләре дә тәрбияләнәләр. Велоярыш Мөслим йөрәге скверыннан старт алды. Велосипедчылар Пушкин, Гагарин яшьләр урамнары аша кояшлы ык ял зонасына төшеп, янәдән старт алган җиргә кайтты. Велосипедчылар үткән урамнарны районның полиция бүлеге хезмәткәрләре саклап торды. Искиткеч яхшы булды. Ордыгызмы? Юк. Ничә километр үттегез? 5-6 бардыр. 6000. 6? Үз шамадыр, наверное. Күңелле булдымы соң? Искиткеч әйбәт булды. Үз шамадык, үзебезнең хотлар барып кайттык. Булай көн сайын йөрим. Ордыгызмы менә шу ярышта? Юк, рәхәт. Туктагаш кызыл. Ярат. Барганда җилләп барадыр, хәзер кызыл туктагаш. Бик рәхәт булды, бик күңелле булды. Күңелдә инде матур хатирәләр калачак, табигатьнең гүзәллеге белән сокланып бардык. Велоярыш тәмамланганнан соң бүләкләү тантанасы булды. Иң өлкән катнашучы 72 яшьлек Зәйтүнә Минхажева. Иң кичкенәсе велоярышны әтисе белән бергәләп үткән 1 яшьтә 2 айлык Мәдинә Мирзаянова булып чыкты. Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе коллективы иң актив коллектив дип табылды. Иң спорт сөюче гаилә Рамил Мирзаханов гаиләсе. Рушат Латыповның велосипеды иң экзотик велосипед исемен алды. Соңыннан Мөслим йөрәге скверында 20 мең яратучы яшьләр концерт куйды. Ләйсән Сабирова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Июньнең соңгы 10 көнлеге бәйрәмнәргә бай булды. Өлкән буын пенсионерлар Сабан туе оештырды. Бәйрәм Сабан туй мәйданындагы татар ихатасында узды. Өлкәннәрне котларга Сабан туена район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов та килгән иде. Бәйрәмне гармончы егетләр ачып җибәрде. Дәртле көйләргә кушылып биюче апа-абыйларның тормышны яратулары йөзләренә чыккан. Күренеп тора, бәйрәмне оештыручылар аны истә калдырырлык итеп үткәрү өчен көчләрен кызганмаганнар. Өлкәннәребез бүген бик теләп килделәр. Үзләре актив, әйдәгез үткәрәбез, җыелабыз. Шуңа күрә менә бәйрәм гөрли, концерт номерлары булачак, милли уеннарыбыз булачак, сату бара, чәй оештырылачак. Шуңа күрә өлкәннәребез бүген инде рәхмәт, матур итеп елмаеп бер-берсеннән күрешәләр, оныкларын калдырып шушында төшкәннәр. Шуңа күрә аларга барсыннан исәнлек, саулык телибез. Бу бәйрәм элекелектән төрле яшьтәге төрле һөнәр ияләрен, төрле милләт һәм дин вәкилләрен берләштергән. Ветераннарның Сабан туе аеруча күңелле үтте. Сабан туйга ерак авыллардан да килүчеләр бар иде. Мәйдан шат авазлардан яңгырап торды. Бу бәйрәмне бик һәр вакыт көтеп алабыз. Ветераннарыбызның безнең бик актив. Менә бүгенгесе шушы матур җирдә үтә беренче тапкыр буса. Аеруча матур, аеруча яхшы булыр дип дигән өметтә калабыз. Бу безнең өчен аралашу чарасы да рәхәтләнеп ял итеп тә кайтабыз.
Рәхмәт шушындай матур сабантуйлар үткәрүчеләргә. Müslümin veteranlar sabantuyunda bir vaxtada qalğandı. Şulay da aldığı yıllarla çalıştıranda bir bigreklerde mahsul kurkan bulgan. Ne itirgə aldığı günlərimizdə bəxtli, tövfiqli bir-birimizə yardımlı bulmasıq. Beyramlar bilan qutlu olsun beyramlarımız. Veteranlar sabantuyunu kutub alabız yılda. Rəhmət uyuşturğan kişilərə hava turuşları da bik matur. Yıllar tыныç bulsun, eginler bol bulsun. Rəhmət. Өлкәннәр рәхәтләнеп бигеде дә, җырлады да. Төрле бәйгеләрдә көч сынап, район һәм республик күләмендә җиңү яулаган ветераннарга район һәм республика ветераннар советының рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Балалардың жеге yolun файдалы ету үшін нинди генә чаралар үткәрелми. Лагерларында төрлесе оештырыла. Узган атнада авыл мәчетләре янында дини лагерлар эшләде. Мандай лагерь гадәти лагердан нәрсә белән аерыла, балалар нәрсә белән шөгыльләнә. Варашбаш авылындагы лагердан Лейсан Сабирова әзерләгән сюжет. Варашбаш авылында дини лагерлар 2004 елдан бирле һәр җәйне эшли. Иңелек ул мәдрәсә бинасы буларак алынган шәхси йортта оештырыла. Аннары шуның янәшәсендә сафка бастырылган өр-яңа мәчеткә күчә. Пандемия вакытында лагерны 2 елга туктатып торырга мәҗбүр булалар. Быел исә лагерь янәдән эшли башлады, һәм анда 29 бала йөрде. Без сәгать 9-да киләбез, ислам турында әзрәк өйрәнәбез, аннарысын ашарга китәбез. Аннарысын ашар алдыннан башта зарядка ясыйбыз, тәмле итеп башаталар. Пешергән апаларыбызга зур рәхмәт. Мин үзем Мөслимдә яшим, әби Варашбашта яшим, мин аларга кунакка йөрим һәм бу лагерьга каждый год барып йөрим һәм миңа ошый без азан әйткәндә микрофонга. Бу лагерьдә без уйныйбыз, ашыйбыз, әйбәт ашыйбыз. Безгә өйрәтәләр намаз укырга, бармаклар белән диспеш шутларга. Лагерьне оештыруда спонсор Розалия ханым Габдрахмановның ярдәме зур. Ит ризыклары чәй янына тәмтем белән ул тәэмин итә. Безнең инде төп иганәчебез Ибрахим кызы Розалия апа. Менә ул һәр елны инде безгә ашамлыклар белән, акчалата ярдәм күрсәтә. Бүтән ит ризыклары, кондитер ризыклар инде Розалия ападан безнең һәм авыл халкының хәйрия акчасына инде шушы лагерь эшли. Лагерьда балалар 2 төркемгә бүленеп укый. Кичкенәләр белән Тәскирә апа Низамиева шөгыльләнә. Дин асылларына төшендерә, Коръән сүрәләре өйрәтә. Олыракларны Гөлсинә ханым Сәхбетдинова укыта. Дәресләрдән соң балалар саф һавага чыгып уйный, экскурсияләргә йөри. Biz монда уникальный уеннар уйныйбыз. Безгә апалар фәрештәләр турында, Аллаһ Тәгаләгә ничек ышанырга кирәк икән аңлата. Без Шишмәянә бардык, Тәптиш Шишмәсенә, аның без историяларын белдек. Без анда рәхәт итеп ял иттек. Күп төрле 5 пәйгамбәрне өйрәндек. Ислам дине турында күбрәк әйбер беләбез. Мин яттан беләм 4 сүрәне, Фатиха, Кәүсәр, Кул Халлах һәм Ихлас. Лагерьга йөрү бушлай. Өстәл әзерләүдә шушы авыл хатын-кызлары ярдәм итә. Иске Вәрештәдә дини лагерьга 20-дән артык бала йөрде. Биредә аларга ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемендәге югары мөселман мәдрәсәсе шәкерте Салават Мортазин белем бирә. Салават үзе Нурлат егете. Быел ул безнең районга практикага җибәрелгән. Biz балаларга әдәп фәне, әхлак, кыйсасул анбия, ягъни пәйгамбәребезнең тормышларын һәм Коръәндәге алынган беренче аятларында тырышабыз ятлап торырга. Әлхәмдүлилләh, балаларга лагерь бик ошый. Әни әтиләре риза бу лагерьга. Биредә балалар әдәп, әхлак дәресләре ала, Коръән аятларын өйрәнә. Я приехала из Альметьевска, приехала в субботу к тете, к родным и к сестрам. Дини лагерь мәчеткә кергән садакалар хисабына оештырыла. Ярдәм итүчеләр дә җитәрлек. Шәй өстәле әзерләргә көн саен 2 клуб хезмәткәре керә дип сөйләделәр безгә Иске Вәрештә. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
Müslimde bu yıl selametlik 5 yıllığı ilan edildi. Proyekt selamet yaşağı üçün propagandalay. Türlü sport yarışları boşqa şaralarda kübrek bulaşaq demek. Tüngü yigiriş de şuşa proyekt kısalarında uzdu. Tüngü yigiriş Müslimde birinci topqa uyuşturuldu. Tüngü degeçte yigirişke Müslimliler kişki jilede çıktı. Yigirişni tünlü uyuşturunun öz sebepleri var. Көп халық іштен қайтады, үйге кіріп қайтады, үйге ятады, ашыды, телевизорға отырайынды. Енді біз махсус сағат 7-ге қойдық, іштен соң қайтып, ішлерді бітіріп, келерге һәм енді рәхәтләнеп йөгерергә. Müslim Yürəgi skverində yürüyüşçülərini rayon başlığı Albert Hujin sələmlədi. O aktiv turmuş alıb barışı ölkənlərə Skandinavşa yürüyüşün toyaqlar bülə getdi. Bu yıl məktəb tamamlayışı sport sevişi yigitlər də rəhmət xatları bilən büləkləndi. Büləklenüşlər arasında ximiya һәм биологиядан 100 bal jığan Şamil Bayanov da var. Sport türlü tügərəklər bilim ürlərin yollarga qımaşaulamay deb әйтүем. Büləkləүдән соң йөгерешкә старт бирелде. Йөгерештә катнашучылар 2 километр ара үтте. Дистанция кичкенә булмаса да йөгерешчеләрнең күңелләре күтәренке иде. Башлаганда бик авыр иде, тезләргә башта бергән сыманны, аннан инде яртысын җиткәч мин булдыра алармын бугай, мин узагына хәтлек барып җитәм бугай дидек. Инде администрация күренә башлагач, банковский уровня күчкәч, җырып чыганмын алда бирсә дигәч. Хәзер инде күңелдә рәхәт, сөенеш, үзеңне җиңүче итеп татыйсың. Аннан соң менә шул коллектив белән бергә бер көч булып шулай җигереп кайткач, миңа бик ошады, мин йөгерә башлаячакмын моннан соң дип ышанам. Калган вакытта университетта укыганда профессиональ шөгыльләндем. Йөгерү минем өчен ул беренчедән ял итү. Баш ял итә, күңел ял итә. Физик яктан да үзеңне сәламәтләндерәсең. Я очень люблю сильно бегать и даже не знал, что сегодня будет вечерний разбег. Все бежали, я очень сильно устал. Иногда некоторые срезали. Миңа йөгергә ошый. Миңа рәхәт булды бүген. Очень сильно понравилось. Спорт түренең һәр кайсы сәламәтлек өчен файдалы. Спорт белән шөгыльләнү җиңүгә китерә. Беренче чиратта бу үз-үзеңне җиңү. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бездән аерылмагыз.